Hayırlı irte muhterem millettaşlar. Minnan сиңа сәлам тапшыруының чираттагы чыгышы эфирда, студияда мин Галия Гимаддинова. Нашу сегодняшнюю передачу откроют письма с красивыми и полными любви содержаниями. Поздравления летят в столицу нашей Родины, город Москву. Сегодня свой прекрасный день рождения отмечает замечательный мальчишка, прекрасный сын и любимый внук Владимиров Даниил Иванович. С 9-летием его поздравляют мама Гузель, папа Ваня и любимый братик Денис. 9 лет. Совсем большой ты. С днем рождения, сынок. Жизнь откроет пред тобою еще множество дорог. Ты смышленый, добрый мальчик. Не меняйся, будь таким. Мы желаем тебе счастья, самый лучший в мире сын. Наш родной сынок, ты наша надежда и наша опора. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе, наш дорогой сыночек, пройти свой жизненный путь легко и просто. Пусть на нем тебе встречаются только добрые и отзывчивые люди. Будь честным и справедливым, умным. Пусть все, что задумано, получится, о чем мечтается, исполнится. Будь вежливым и благодарным. Люби и цени все, что имеешь. Нам очень хочется, наш милый сынок, чтобы тебя окружали только преданные и верные друзья. Будь здоров и счастлив. Сынок, тебе сегодня 9 лет. Ты взрослый и ответственный мужчина. Пусть в жизни будет множество побед. Пускай все покоряются вершины. Желаем тебе счастья и везения, а также море красочных минут. Лови от жизни только наслаждение. Отлично пусть дела твои идут. Дорогой Даниил, прими самую красивую песню от любящих тебя папы, мамы и братишки. Будь счастлив и с днем рождения! Дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляет тебя с днем рождения. И я, поздравляю тебя с днем рождения. И я, поздравляю тебя. И сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля поздравляет тебя с днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя. Посмотри, как тебя очень-очень любя поздравляет семья, поздравляют друзья с днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя. Поздравляю тебя. Поздравляю тебя. Свечи, торты, цветы у тебя на столе. Ты гори и цвети, ну хотя бы 100 лет. С днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляю тебя с днем рождения.
Владимиров Даниил Иванович отмечает свой прекрасный день рождения. И если ты еще, Даня, не успел уйти в школу, то прослушай, пожалуйста, поздравления из далекой для вас милой родины, где ты родился. Из старой кулатки самые теплые слова поздравления, свои воздушные обнимашки и поцелуи шлют тебе Абикайка Неля Асраровна и Бабакай Марс Шахиддинович, дядя Марат, тетя Наташа и Милена. День за днем, за годом год, жизнь бежит за кругом круг. 9 лет тебе сегодня исполняется наш внук. Мы желаем, чтобы рос ты отважным, смелым, чтобы слово у тебя не расходилось с делом, чтоб решение находил, а не искал причины. Только так ты настоящим сможешь стать мужчиной. Любимый наш внук, братишка, сегодня в день твоего рождения мы желаем тебе смело идти по жизни, прожить так, чтобы не пришлось разочароваться в своем выборе. Желаем не прятаться от трудностей и испытаний, а преодолевать их. Храни мечту в сердце и добивайся ее исполнения. Будь хорошим человеком, опорой для всех нас, для твоей семьи. И знай, что ты наша надежда и радость. Внук любимый, с днем рождения, пусть сбываются мечты. В эти 9 без сомнения должен быть счастливым ты. Улыбайся, пусть веселье каждый миг в душе живет, пусть цветное настроение тебе радость принесет. В 9 лет детство в самом разгаре, уже не малыш ты уже парень. Хотим в день рождения тебе пожелать, чтоб ты умел, внук, везде успевать, с друзьями играть и уроки учить, родителям в доме помощником быть. Желаем, чтоб был здоровым и сильным, честным, порядочным, вырос мужчиной. Даниил, мы надеемся, что песня, которая сейчас прозвучит в нашей передаче, специально для тебя поднимет тебе настроение и доставит максимум удовольствия. С днем рождения тебя! Будь счастлив! Туган як коел тотамын, туган як ин güzel газиз якка, туган як жир җилекләре пешкән чак, туган як ашыгам коенлыкка, туган як талпына күңел, талпына ашкына, ярсуңа түз генә коенлыкта җилек пешкән, тиз үрелеп өзгәнә. Прекрасней в мире нет земли, это наш край родной. Здесь поют всем соловьи, это наш край родной. И березы, и цветы, это наш край родной. В роще спеют ягоды, это наш край родной. Где бы ни был я, в край родной я вернусь, и в чужой стране не задержусь. Там родилась я, там земля моя, я всегда свой край вернусь. Там родилась я, там земля моя, я всегда свой край вернусь. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуыңа
Котлыйбыз, дуслар. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшьлек туган көнен Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Саддарова Гөлсем Файзрахмановна каршылый. Шул уңайдан безнең тапшыру аркылы аны Урта Терешка авылыннан әнисе Гөлфирус Ризвановна, Аксяновлар гаиләсе, Фәния, балалары Азат, Алина, Амир, тормыш иптәше Фәрит Абдрашитович, кызы Юлия һәм улы Айрат безнең тапшыру аркылы котларга булдылар. Язларның гөрләвекләр шаулавы, кошлар сайраулары алып килү белән бергә, безнең гаиләбезгә тагын бер бәйрәм. Синең газизыбыз туган көнең килә. Ләкин быел гади туган көн түгел, алтын юбилей. 50 яшь ул гомернең нәкъ уртасы диләр. Ләкин берәү дә белми, кемгә күпме яшәргә язганын. Шуңа күрә синең бу юбилеең гомерләрнең иң күркәм, иң шатлыклы бәйрәмнәрнең берсе. 50 яшьтә хатын-кыз матур роза чәчкәсе шикелле яңа төскә төренә. Аннан яңа хуш исләр, төпле акыллы киңәшләр чыга. Якыныбыз, бу тормышында син барысын да эшли алдың. Үзеңнән соң эз калдырыр өчен балаларың бар. Шатлык кайгыларыңны уртаклашыр өчен якыннарың, дусларың бар. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык телибез. Әле тагын шул кадәр бергәләшеп, матур гомер итик. 50 яшьтә алтын медаль муеннарга тагалар. Менә инде 50 еллар гомер сулары агалар. Төрле чагы булды аның, шатлыгы, кайгылары, кем дә белми, ниләр көтә тагын, ни алда бара. Тик телибез чын күңелдән аяз булсын күкләрең, исән булсын якыннарың, ышкын сипсен күзләрең. Бар хыялың чынга ашсын, бар максатыңа иреш. Синдәй гүзәл хатын-кызлар бәхет чигәргә тиеш. Кадерле Гөлсем Файзрахмановна, ихластан алтын юбилеегыз белән котлыйбыз. Һәм җылы музыкаль сәламне матур җырга төреп сезгә очрабыз. Бәхетле булыгыз. Bir yıl артта калды, гомер аты алга чаба. Тормыш исти, бәхет, шатлык, нидер бирә, нидер ала. Котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә тулган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә тулган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Җырлар белән алыштырсын, өмет хыял белән тулсын, яңа хисләр табып торсын. Котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә тулган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә тулган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Туган көнең котлы булсын, гомерләрең узын булсын, сау сәламәт яшең шулай, елдан елга артып торсын. Котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә тулган көнең,
чәчәкләргә чумган көнең, котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә туган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә туган көнең, чәчәкләргә чумган көнең, котлы булсын туган көнең, теләкләрдән уңган көнең, бүләкләргә туган көнең, чәчәкләргә чумган көнең, бүләкләргә туган көнең, чәчәкләргә чумган көнең, бүләкләргә туган көнең, чәчәкләргә чумган көнең. Алдагы котлау хатын һәм җылы сәламебезне без Ульяновск шәһәренә җибәрәбез. Бүген үзенең матур туган көнен батыршына Илсөяр Илгизяровна каршылый. Аны гомер бәйрәме белән ихластан, тормыш иптәше Рөстәм, кызы Альбина, кияве Ринат, оныклары Данир һәм Кирам, кызы Люция, кияве Ринас һәм оныгы Эмилия котлыйлар. Безнең яраткан әниебез, сөекле хатыным, ерак Казахстанда дөньяга килә. Соңыннан язмыш сылтавы буенча алар Ульяновск өлкәсе Яңа Бединга авылына күчеп кайталар. Шушында ул бухгалтер һөнәрен үзләштереп, уку йортын тәмамлый. Әле яшүсмер чагында, яшьлекнең яшьнәп чәчәк аткан вакытында, 16 яшендә ул дус кызының туенда Иске Кулатка районы Яңамастяк авылы егете Батыршын Рөстәм яраткан әткәебез белән таныша. Узакламый аны армия сафларына алалар. Әниебез аңа тугрылыклы булып, көннәр санап кайтканын көтә. Һәм 1986 елның 14 июнендә алар гөрләтеп матур туй уйныйлар. Шушы матур мәхәббәтнең нәтиҗәсе буларак без ике сөекле кызларын туа ул. Бүгенге көндә дә алар әтиебез белән Яңа Бединга авылында сөелеп, матур гомер итәләр. Бүген ул Ульяновск шәһәренең хастаханәсендә хезмәт итә. Буш вакытында шатланып, безгә ярдәм итеп, сөекле оныкларын карый. Әниебез киң күңелле кеше. Шунлыктан ул туганнар белән аралашып, гел күрешеп яшәргә омтыла. Ниләр җитми хатын-кызга бәхетле булыр өчен. Балаларыңның бәхете сөю арттыра кешен. Син бәхетле әниебез, әткәй гашык гомергә. Рөхсәт ит туган көнеңә шигырь язып килергә. Бәйрәмеңдә рәхмәт әйтеп, бик нык килә кушарга. Без ошаган ике канат каккан нәни кышларга. Булдырасың барысында, өлгерәсең һәммәсен. Кайгы хәсрәтләр якынга, әнкәй зинһар килмәсен. Бәхетле бул, гел елмаеп безнең яннарда яшә. Һәр чак бул бәхетле генә, исән генә янәшә. Кадерле Илсөяр Илгизяровна, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз махсус сезгә дип бүләккә җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз. Әйтә торган сүзем, иксез чиксез минем, сөйләсәм дә булмас ахыры. Синең назың әни, якты карашларың,
әйтерсеңлә бәхет яңгыры. Мин бит сиңа әни бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Мин бит сиңа әни бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Миңа матур гомер тормыш бүләк иттең, елмайсаң да көнем яктыра. Кирәк чакта синең әйткән акыллы сүзең, киңәшләрең үзен тора. Мин бит сиңа әни бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Кояшым әни, сулар сулышымда, Ходай сакласынла үзеңне. Күреп торсам иде, мәңге димен, яз нурыдай гүзәл йөзеңне. Мин бит сиңа әни бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Мин бит сиңа әни бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтле. Бары шатлык, саулык, рәхәтле. Чираттагы котлау хаты кабат батыршына Илгизяровнага багышлана. Аны матур туган көне белән әнисе Диляра, сеңлесе Гөлнара, кызы Диана, тормыш иптәше Фирдүс һәм Иркә ихластан котлыйлар. Якыныбыз безнең, газиз кызым, сөекле апабыз. Гадәттә туган көнне күңелсез бәйрәм диләр. Чөнки һәр яңа туган көн тагын бер ел исте. Ләкин син санауларны үз һөнәреңә генә калдыр. Санама узган елларны. Алар күз ачып йомганчы үтеп киттеләр. Уфтанма, кайтарып булмый дип. Киләчәк бар бит әле. Аны матур итәр өчен бары синең теләк, синең тырышлык кирәк. Һәр яңа көнне Алладан зур бүләк сыман кабул итеп ал. Бел, янәшәңдә без якыннарың барын. Нинди генә кыенлыклар булмасын шалтырат, хәле бездән килгән кадәр ярдәм итәрбез. Ә инде шатлыкларың булса, бүлеш, без дә синең өчен шатланып яшәрбез. Син үзең дә лала чәчәгедәй хуш ис таратыплай яшисең. Ару-талу белми, көне-төне гаиләң өчен һаман эшлисең. Синең өчен һичкем була алмый ят, усаллыкны бер дә белмисең. Ачы тотып, я булмаса үпкә, бер кайчан да читкә китмисең. Гел карыйсың елмаюың белән, шатландырып безнең йөрәкне. Әгәр белсә идең син кадерле, бик тә якын, бик тә кирәкле. Хөрмәтле Илсияр Илгизяровна, әниегез һәм эне-сеңелләрегез юллаган теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Алдагы матур җырны кабат сезгә юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Берәүләре дә валлый кемнәре юк япты дөньяның җаннарыма дава белеп тоеп яшәү туган якта апам син барым апам апам әнкәй кебек апам арада берәү булгансың туган яктан җылы җилләр исә шул җилләрне тоям кайта китә син бар апам анда син барсың син бар апам минем син барсың Туга түгел уңга салып жайлы юлга туганлыкны аклый саклыйсың түккән көчләремне күреп эшләремне канатларымны үстерәсең апам апам әнкәй кебек апам арада берәү булгансың туган яктан җылы җилләр исә шул җилләрне тоям кайта китә син бар апам анда син барсың син бар апам минем син барсың Туган нигеземнең яклап сайрар кошы китмәс кошы минем күңелемнең абыйлардан артык җизнәм тигезендә бирсен Алла гомерләреңне апам апам әнкәй кебек апам арада берәү булгансың туган яктан җылы җилләр исә шул җилләрне тоям кайта китә син бар апам анда син барсың син бар апам минем син барсың апам апам әнкәй кебек апам арада берәү булгансың туган яктан җылы җилләр исә шул җилләрне тоям кайта китә син бар апам анда син барсың син бар апам минем син барсың син бар апам анда син барсың син бар апам минем син барсың Илсияр Илгизяровна Батыршинага юлланган безнең почтабызда тагын бер котлау хаты бар. Матур туган көнегез белән сезне кайын сеңелегез Фәзилә Насымовна, тормыш иптәше Мустаким Мөхәррәмович, кызлары Гөлшат, кияүләре Радик, балалары Ленар һәм Илдар тәбрик итәләр. Алланың рәхмәте белән безнең гаиләбез киленгә уңды. Үз заманында абыебыз хатын итеп бик уңган, бик сабыр, бик акыллы хатын-кызны үзенә гомерлеккә яр итеп сайлап алды. Шул көннән алып Илсияр безнең гаиләнең тулы бер әгъзасы булды. Абыебызны бәхетле итеп ул 2 баласын бүләк итте. Аның һәр чак йөзе ачык шат, күңеле киң. Кадерле без, алга таба да шулай аралашып, матур гомер кичерик. Туган көннәрне алда да рәхәтләнеп котлар өчен үткәрик. Гомерләр бит бик кыскалар. Килен диләр төрле була. Безгә эләккән яхшысы. Озак сайлаган абыем, бик тырышкан ахрысы. Илсиярның кулларыннан юк килмәгән эшләре. Ялтырапла янып тора аның көй эшләре. Туган көнеңә котлаулар кабул итеп ал әйдә. Исәнлек, бәхет телибез сиңа бу матур көндә. Кадерле Илсияр Илгизяровна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы гомерегезне бары бәхеткә төренеп үткәрергә насыйп итсен. Dünya
малын, бар байлығын булмай бетеріп жиып, шүкір қылып булғанына яша нәфсіңні тыйып. Бәлки яшар біз илле ел, бәлки қолғандыр бір ай, күпмі ғүмір бирілгенін білсе біләдір Құдай. Бәлки яшар біз илле ел, бәлки қолғандыр бір ай, күпмі ғүмір бирілгенін білсе біләдір Құдай. Тартсаң үзіле дә китә, қылдан ішке улы ғүмір, шул бирілген ғүміріңіні кішілерше яшибіз. Бәлки яшар біз илле ел, бәлки қолғандыр бір ай, күпмі ғүмір бирілгенін білсе біләдір Құдай. Бәлки яшар біз илле ел, бәлки қолғандыр бір ай, күпмі ғүмір бирілгенін білсе біләдір Құдай. Яшәргә килгән без икән, яшәргә кирәк җырлап, беркем дә мәңгегә килми бу дөньяда без кунак. Бәлки яшәрбез илле ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Бәлки яшәрбез илле ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Яшәргә килгән без икән, яшик җырлап, беркем дә мәңгегә килми бу дөньяда без кунак. Беркем дә мәңгегә килми бу дөньяда без кунак. Бу дөньяда, бу дөньяда без кунак. Бүгінгі тапшыруыбызны олы юбилей тантанасын құтлау белән дәвам итәбез. Алдағы сәлемебез үзенең кабатланмас, ихтирамга лайык булган 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы Зәкия Садыковна Башаевага юллыйбыз. Аны бу гүзәл бәйрәме белән Рязаповлар гаиләсе, Фәзилә Мясумовна, тормыш иптәше Мустаким Мөхәррәмович, кызлары Гөлшат, кияүләре Радик, балалары Ленар һәм Илдар котлыйлар. Зәкия апабыз безгә дустыбызның әнисе генә түгел, үз әниебез шикелле якын һәм кадерле. Дистәләгән еллар без аның белән аралашып яшибез. Улы яшьтә булуына карамастан, ул һаманда йөгергән килеш йөреп, табын кырып, озатып, каршы алып, кунакчыл булып матур гомер итә. Бер үк күз генә тимәсен аңа, машалла. Аллаһының тугры юлыннан чыкмыйча, дугалар кылып, матур картлык үрнәге күрсәтеп яши һәммәбезгә дә. Зәкия апа, менә инде син бик күпләрнең бары хыялы гына булган олы 85 яшьлек юбилееңа ирештең. Без сиңа ихластан, исәнлек саулыкка төренгән, иманлы, гыйбадәтле картлык телибез. Алга табада әле бик күп юбилейлар каршы алырга язсын сиңа. Фәрештәләр үзләре канат асларында сине саклап, озын гомер теләп яшәтсеннәр иде. Зәкия апабыз бүген 80 яшен каршылый. Бәйрәм табыны артына килдек аның аркылы. Гомер узган матур итеп,
Җиттең аның көзенә, җыерчыклар кунган инде аның матур йөзенә. Йомшак куллары әкренләп сөякләнә башланган. Димәк, картлыкның яшь чагы синдә яши башлаган. Якыныбыз, юбилейда дилибез бәхет кенә. 80-гә җиткән шәхескә китерик тәхет кенә. Мәңге яшә, уйламыйча картайдым тәмам диеп. Әйдә, шатлыктан биеп ал матур күлмәген киеп. Ә без сиңа бүләк итеп, җыр матурны сайладык. Кәефләрне шулай итеп, күтәрергә уйладык. Хөрмәтле Зәки апа, без дә барлык райондашлар белән бергә сезне ихластан олы юбилейгыз белән котлыйбыз. Һәм тапшыруыбызның дәвамы буларак сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Тормышның бір шулы шағында ташламасын безне сабырлык. Жеңіп шығардай көшілер булсын, иңне басқан шақта ауырлык. Матур дөньяларны көмеке біз, юк бары кирәкмәстәй зарларга. Тормыш юллары киң ачыла, мақсатлары барларга. Уфтанмыйк, зарланмыйк, тормыштан зарланырга юктыр сәбәбе. Гомер кыска, бүген яшәле, тукталганчы сәгате. Кадерләргә газиз кешеңне, капламасын үлән юлыңны. Гомерләр бары мизгелгенә, бүген бирсен барлык җылыңны. Матур дөньяларны көмеке без, юк бар кирәкмәстәй сарларга. Тормыш юллары киң ачыла, мақсатлары барларга. Бүген ярат сагышны тарат, кемгә күпме гомер бирелгән. Матур дөньясы киләчәктә, ниләр булачагын кем белгән. Матур дөньяларны көмеке без, юк бар кирәкмәстәй зарларга. Тормыш юллары киң ачыла, мақсатлары барларга. Уфтанмыйк, зарланмыйк, тормыштан зарланырга юктыр сәбәбе. Гомер кыска, бүген яшәле, тукталганчы сәгате. Гомер кыска, бүген яшәле, тукталганчы сәгате. Тукталганчы сәгате.
Тапшыруыбыз кабат азагына якынлашты. Ә бүген мартның нәкъ уртасы. Сизәсезме вакыт чабуын, дуслар? Санаулы гомер көннәрендә якыннарыгызга бары җылы сүзләрне әйтергә онытмагыз. Языгыз, без Алла бирсә барысын да җиткерербез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.